Безнең районыбызда шигырь яратучылар һәм шигырь иҗат итүчеләр күп. Бүген безнең редакциябезнең кунагы Люция Зиннәтуллина. Аның шигырьләре белән сез безнең газетабыз аша таныш. Люция апаның әле жаңа китабы да чыкканча, Люция апа күрсәтеп җибәр әле китабыңны. Кемгә кирәк? Анардан или безнең аркылымы соратып ала аласыз. Яме шигырьләр җыентыгы Люция апаның берәр шигырында тыңлап үтик әле. Люция апа әйтә, укып җибәр берәр шигырыңны. Яратам туган якны дигән шигыремне укыйм сезгә. Яратам мин туган якны, туган як табигатен. Яратам мин үз халкымның барлык гырыф-гадәтен. Яратам мин үзебезнең татар халык ашларын, белешләрен, тыкмачларын, тәмле эш-пычмакларын. Яратам мин таң атканын, иртән кояш чыкканын. Яратам мин чишмәләрнең шилтер акканын. Яратам мин чишмәләрдән шифалы су эчәргә. Шифалы чишмә сулары көч бирә ул яшәргә. Яратам мин җәйләрне, яратам яңгырларны. Көтеп алган яңгыр суы ачыландыра кырларны. Яратам мин җәйләрен карарга күк йөзенә. Күкнең матурлыгын күргәч, күңелләр дә сөенә. Яратам кышкы айларны, шыгырдаган карларны, алылар да, балалар да шуа торган тауларны. Кичләрен яратам мин карарга, афакларга. Табигатьнең матурлыгын уйлыйк, ничек сакларга. Искиткеч шигырь, Люция апа. Менә мондый шигырьне бары тик тормышны яраткан кеше генә яза аладыр. Бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт.